Чираттагы котлау хатыбыз Иске Кулатка бистәсеннән килде. Бүген үзенең матур туган көнен хөрмәтле якташыбыз Ардисланов Ринат Яхья улы каршылый. Әлеге гомер бәйрәме белән ихластан аны тормыш иптәше Мәвлегел Хусаиновна, уллары Илдар, Илдус, киленнәре Эльвира, Римма, оныклары Алина, Илсаф, Карим һәм Амир кода-кодагылары котлыйлар. Түбән Кама, Иске Кулаткадан килгән бар теләкләрне дә чәчми-түкми укып китәсем килә. 36 ел элек бер-беребезне табып, матур гаилә корган идек җаным. Шушы татлы мәхәббәттә икебезне дә сөендереп, бер-бер артлы ике улларыбыз туды. Гомер барышында төрле хәлләр булды. Яшь гаилә буларак авырлыклар да кичердек, ләкин барыбер бергә булгач, җиңелрәк кадерлем дип минем күңелемне күтәрдем. Ике улыбыз да бик сабыр балалар булып үстеләр. Хәзер инде әби-бабай булып та матур көн күрәбез. Кадерлем, киләчәгебез үткәнебез шикелле үк матур булсын. Гомеребез тигез, күркәм узсын. Яраткан тормыш иптәшем каршылый туган көнен, минем бәхеткә дөньяга зарыгып килгән көнен. Бәхетле дә мине иттең, бирдең иң олы бүләк, әни шатлыгын татыдым, сиңа миннән бар теләк. Теләгем шатлыклы булып, тату гына яшиек. Без әле бигрәк тә яшьләр, яшеннәрдә яшниек. Кадерле тикаебыз, без дә әниебезнең теләкләренә кушылып, сиңа кырыштай тазалык, шатлык, бәхетләр телибез. Гомерең матур җыр сыман шаулап үссен. Без сиңа бар кылган игелекләрең өчен рәхмәт әйтәбез. Син чын әти исеменә лаеклы булып туган. Безнең гомеребез шөкер әтиең белән тулган. Авыр чакта кышып алып, бирә идең көч безгә. Раббым үзе озын гомер бирсен икегезгә. Бер заттан да курыкмадык, әтиебез булганга. Без бәхетле кадерлебез бу көнне син туганга. Хөрмәтле кодабыз, кабул ит бездән дә изге теләкләр. Беренчедән шундый акыллы, матур кияүләр тәрбияләп биргәнегез өчен зур рәхмәт. Икенчедән, кодагыебыз белән бергә 100 яшегезгә кадәр бала-оныклар бәхетенә күмелеп яшәгез. Килеп җиттек туган көнгә, кодабызның бәйрәме. Бүген бүләк итеп бирик кода теләк бәйләме. Ул бәйләмдә иң зур теләк исәнлек, саулык булсын. Бүген һәм гомер буе да көнең бәхеткә тулсын. Кадерле Ринат Яхьевич, туган көнегез котлы булсын. Якыннарыгызның бар теләкләре чынга ашсын. Әлеге җыр сезнең өчен яңгырый. Бирелгәнсең син, гомерлеккә сайлап алынган язмышым. Син, минем барлыгымны белгәнсең син, бәхетемне җиргә килгәнсең.